Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Дорогие друзья, это участники нашего фестиваля, которые приехали из Туркменистана специально на наш фестиваль, подарили нам вот свой национальный такой танец. Сейчас они учатся в Казанском государственном институте культуры и искусств. Давайте громче поаплодируем. Спасибо за прекрасный танец. Как много гостей сегодня на нашем празднике. И для вас сейчас также выступят студенты Казанского государственного института культуры, лауреат Гран-при. Студенты, которые приехали из Саха-Якутии, дуэт Туайяр, Попова Анна и Платонова Марфа, руководители Еникеева Алсу Рашидовна, Мингазова Луиза Петровна. Туя-арар в переводе означает «чистый звон». Для вас попурри якутских песен. Всех поздравляем с этим прекрасным праздником, с Днем города.
Лауреаты Гран-при Саха-Якутия, дуэт Туй-Айрар, Попова Анна и Платонова Марфа исполнили для нас свою национальную песню. Дорогие друзья, бурные овации! Татар теле халкым хазинасы, көмеш авазлардан тезелгән милли җырларыбыз сандугачның сихри моңнарыннан өзелгән. Татар халык җыры Акчук Зәңгәршәл. Исполняет Рамазанова Миляуша, аккомпанирует лауреат международных конкурсов Динар Батруддинов. Миляуша Рамазанова и Динар Бадруддинов. На сцене для вас Татар халык жыры Сандугачлар. Лауреат первой премии ансамбль Имен Кей, Центр детского творчества Танкодром, руководитель, заслуженный работник культуры Республики Татарстан Вандышева Гульсина Назибовна, концертмейстер Пережогин Евгений Вячеславович.
giderler. Hüsnü doğan savaşlara rahmetli değil derler. Başlar gideyim Sanduğaçları zaklamayı damın kaydır giderler. Hüsnü doğan savaşlara rahmetli değil derler. Sanduğaçları zaklamayı damın kaydır giderler. Hüsnü doğan savaşlara rahmetli değil derler. Rahmetli değil derler. Именкей вокаль-ансамбля. Узбекский танец хорезм. Перед вами народный хореографический коллектив «Юлдаш».
халық хореографик түркімі. На сцене для вас наши гости из города Ульяновска, Альметова Айгуль. С татарской народной песней «Чак-чак». Центр татарской культуры город Ульяновск. Руководитель Альметова Алсу Иршатовна. Татар халық жыры «Шәк-шәк». أما قسم بي بتراكو بزردة ألفية أما قسم بي بتراكو بزردة ألفية أتكن تتكن دبرات تكن زنبي زاون قمرتك وينا قيمك نبدا قيمك مش تابالي شادشك زادا دبر عصك شاشكك شاشة لا ترغمشا بس يدك بزونك يا كزيدك بس تشتك ما يشادك Gül boyunda su içtik, su boyunda su içtik. İyilekte şilekte vermemişte kıymakta. Hırpadan bıdaydan işler gider laydan. Bedrikayı kısmedin şerefeti şekedin. Bedrikayı kısmedin şerefeti şekedin. Bibi sami sami kokoy savu şerife. Bibi sami kokoy savu şerife. Apteki jayınlarım da kıkteki jayınlarım. Kulaklarım biyip dıra koydamın zayınlarım. Kulumdaki isimleri isimleri firaya. Sikrip sikrip yiyegende kekraya turaya. Kulumdaki yüzlegimle isimleri mükemmel doy mükemmel. Otururlar mügreken Yıkırıp çıktım bak şaga bastım sokarak şaga İlkim yarım var şagımdan uçta girmem bak şaga Zeke zeke bibi zeke bibi soğuk harita Zeke zeke bibi zeke bibi soğuk harita Vay şerri halimede hali bedre zellibde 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 Наша гостья из Ульяновска Айгуль Альметова. Айгуль, покажись еще раз на сцене. Подарила нам вот такие веселые минутки. Спасибо. Спасибо за участие в фестивале. Ну а сейчас на сцене вновь один из самых юных участников фестиваля. Встречайте, солист эстет-студии «Калейдоскоп талантов» Данил Тимохин с цыганской очень серьезной песней. Как она называется? Кони мои вороные. Данил Тимохин. Меня мама рано одеялом укрой поскорей. Я всю ночь был сегодня цыганом, объезжал вороных лошадей. Ясный месяц в окно мне стучался, свежий ветер лохматил вихри. Звук песни мой голос срывался, темную ночь горели костры. Эх, вы, кони мои вороные, эх,
Данил Тимохин. На сцене Тагирова Альфия, культурный центр «Сайдаш», руководитель Купаева Гузель Растямовна с музыкальной композицией «Чабата». Bıyık şabata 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 tulayı sincaniniga bıyık Heyde birge heyde birge niye oldu serge Heyde birge heyde birge niye oldu serge Uşadık nişke bilerge Soğuloy denleri Isısışıp kuyasına Belirtmesi sigenleri Şabata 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 dua etsin Dömünüge bıyık Şabata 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 dua etsin Dömünüge bıyık Heyde birge heyde birge niye oldu serge Heyde birge heyde birge niye oldu serge Şabata şabata duayı Şabata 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 duayı Şabata Bir şöyle billerini bu çiğden Bir şöyle gülüp olsa ne baladı düşüme Şapkara dişli büyüge Bizning bor modellari Niye dikdik bunga şapkadan açaklı Yigitleri kızları Şabata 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 dua etsin Dömünüge bıyık Şabata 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 dua etsin Dömünüge bıyık Heyde birge niye oldu serge Heyde birge niye oldu serge Niye oldu serge Heyde gittik birge Тагирова Альфия, культурный центр «Сайдаш». На сцене хореографический коллектив «Танцевальная страна». Руководитель Марина Лапшина. Удмуртский танец. We'll be right back.
Татар халык җыры «Кыр казлары». Калинина Елизавета, Дом культуры Саид Галеева, город Казань, руководитель, отличник народного просвещения Российской Федерации Калинина Ольга Дмитриевна. Елизавета Калинина. На сцене Ольга Мартынова. Русская народная песня «Ох ты, порушка, баранья». Ох ты, порушка, баранья, ты на что любишь Ивана? Ходя за то люблю Ивана, что головушка кудрява. Я за то люблю Ивана, что головушка кудрява, что головушка
поранений, школе вишивана, Оля за долю прогибана, но головушка кудрява. Ольга Мартынова. Татар халык җыры Иделләре күлләре җырлый Инсаф Габделбаров. Арча педагогик колледжи. Инсаф Габделбаров. На сцене ансамбль музыкальных руководителей дошкольных образовательных учреждений «Элегия», русская народная песня «Субботея». Сел. Барыня, ты моя, сударыня, ты моя, три кармана приносил. Первый карман с деньгами, второй карман с орехами. Барыня, ты моя, сударыня, ты моя, с орехами. Третий карман с изюмом, третий карман с изюмом. Барыня, ты моя, сударыня, ты моя, с изюмом. С деньгами любить можно, от орехов зубы больно. Барыня, ты моя, сударыня, ты моя, зубы больно. От изюма губы сладкие, нельзя с милым целоваться. Барыня, ты моя, сударыня, ты моя, целоваться. Нельзя с милым целоваться, можно только
ансамбль «Элегия». Поет Карина Акимова. «Литий перышко». Солистка вокальной студии «Радуга» Карина Акимова. И еще одна солистка этой студии Дарья Перминова. Руководитель Марина Ивановна Селиванова. А я чайничала.
Ерминова Дарья. Фасиль Ахметов музыкасы Сүлгі Шигем. Сіздің қаршығызда песня пензенских татар «Жимотом». Народный вокальный ансамбль «Ялхан», руководитель, заслуженный работник культуры Татарстана Зайнуллина Загида. На сцене вновь наши гости, лауреат Гран-при, образцовой студии эстрадного танца «Джаз-импровиз», Центр культуры и досуга Красноуфимска, хореограф Лаусников Василий Леонидович. За околицей. Видела, парнёночка на
обладатели гран-при фестиваля Казанская ЛГС. Джаз-импровиз, город Красноуфимск. Спасибо Красноуфимску! Казаным, минем казаным, туган калам, баш калам, үз телемдә җырлыйм синдә, үз телемдә шатланам. Молодежный вокальный ансамбль «Гульнас». Безнең башкалабыз, күпләрле ярдәмез, килешегә якынлыкка, гомерлегә халкыбыз, эй Казаным, кармашым, беленгән синең белем, синең киткән Молодежный ансамбль «Гульнас», культурный центр «Сайдаш». Дорогие друзья, второй международный фестиваль-конкурс народного песенно-танцевального искусства Казанская ЛГС «Казанское полотенце» прощается с вами. До нового фестиваля конкурса 2018. Желаем вам всей душой любить родную народную культуру. С уважением и любовью принимать народное искусство всех народов Земли. Желаем вам иметь много друзей. И пусть на земле всегда будет мир. Здоровья, счастья вам, дорогие друзья. Сәламәтлек, бәхет, шатлык һәм иминлек сезгә, барыгызга да кадерле дуслар. Сегодняшнюю программу вели Оскар Галимов. И заслуженная артистка Республики Татарстан Гузяль Мустафина. Автор проекта, режиссер сегодняшнего концерта и всего фестиваля, народная артистка России, заслуженный деятель искусств Татарстана, профессор Лима Кустабаева. Яңа очрашуларга кадәр кадерле дуслар, Казаныбыз яшәсен! Сияй, Казань! Живи, Казань! Еще раз с днем рождения! До новых встреч!
Дорогие друзья, здравствуйте, с праздником вас!
Aziz dostlar. Сәлам Казанлылар һәм бәйрәмгә килгән кунаклар. Шәһәр көне белән барыгызны да чын күңелдән котлыйбыз. Бүген 30 август Яңа дәвер исемле заманча татар музыкасы проекты үз ишекләрен ача. Бүгенге концертыбызда төрле жанрларда иҗат итүче, автор башкаручылар, композиторлар, музыкантлар тере тавышка чыгыш ясаячак. Яңа дәвер проектында лаеклы урынын алган, 10 елдан артык үз иҗаты белән сөендереп, күп санлы проектларда катнашкан һәм шул исәптән Россия күләмендә үткәрелгән төрле фестивальләрдә Татарстан Җумһурияте безнең вәкиле буларак катнашкан Азат Sound System төркеме бүгенге концертыбызны сагыну җыры белән башлап җибәрде. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Үзләре башкарган музыканы егетләр этно-джаз юнәлеше итеп билгели. Җырларында Таҗик Иссәт, Габдулла Тукай, Муса Җәлил кебек татар классик шагыйрьләренең әсәрләре урын алган. Аерым итеп тәкъдим итәсем килә төркемнең җитәкчесен, идея авторы. Үзе композитор, үзе аранжировка остасы, гитарчы, халыкара фестивальләрдә чыгыш ясап, лаеклы урыннар алган сәнгать эшлеклесе безнең якын дустыбыз Азат Гилмутдинов. Рәхмәт егетләр. Рәхмәт Азат, сәхнә сезнеке егетләр. Рәхмәт.
Аш дәртім деген деңіз, берген ол деңіз. Рахмат, достар! Рахмет, Бекзор. Әпәрин Азат егіттер. Sound System. Рахмат, егетлер. Рахмет, Бекзор. Әйдәгіз әлі, алқышлайық әлі. Азат Sound Алқышлағыз келелі. System. Рахмат, Бекзор. Рахмат алқышларыңыз үшін. Яңа дәуір концертін давам етәбіз. Әйтіп өтәргә кирәк, Яңа дәуір социаль продюсерлік компаниясы үз ишекләрен бүгеннән үк башлап ачып җибәрде. Бүгенге сәхнәдә яшь үзенчәлекләренә карамыйча төрле юнәлештә иҗат итүче җырчылар, композиторлар һәм музыкантлар берләште. Һәм шушы мизгелдә сәхнәгә Казанда иҗат итүче, инде үз аудиториясын яулаган, төрле төбәкләрдә чыгышлар ясый торган яшь, чибәр, талантлы җырчыбызны чакырасым килә. Һәм инде әлегә безнең музыкантлар әзерләнгәнче, менә ул безнең Чыккач инде таныштырыйк әле. Әйдәгез алкышлап каршы алыйк. Ансу! Ансу! Сәлам Казан! Хәерле кич! Бәйрәм белән барыгызны да! Әле музыкантлар әзерләгән чакта без кыскача гына Яңа дәвер компаниясе турында бер-ике сүз әйтеп китәбез. Бүгенге Яңа дәвер концертының генераль мәгълүмати партнеры Яңа гасыр телерадио компаниясе. Без аларга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алкышлар! Һәм Яңа дәвер проекты инде бик күп еллар старт алырга әзерләнә килде. Ә бүген безнең масштаблы проектның беренче җимеше дип әйтсәк тә була. Әле алда ел дәвамында бик күп концертлар, чыгышлар, кастинглар һәм башкалар булачак. Безнең яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Инде музыкантлар әзер бугай. Яңа дәвер заманча татар музыкасы проектының төп максатларының берсе музыка өлкәсендә замана белән бергә атлаучы күрше республикалар, Россия, СНГ, дөнья күләм музыкаль ареналар өчен гадәти булган күренешне бездә дә булдырырга. Моның өчен мәдәни мөхит булдырырга кирәк. Мәдәни мөхит булдыру өчен берләшү кирәк. Безнең Яңа дәвер проекты берләшергә ачык һәммәгез өчен. Музыкантлар әзер. Димәк, сәхнәне Ансуның үзенә бирәбез. Рәхим ит, Ансу. Рәхим итик. Ансу! Хәзер бераз гына әзерләнүләр бара. Мин бүген үземнең яраткан җырымны җырлаячакмын. Иң якын кешем дип аталам. Сезләрен белсәгез, бергәләп җырлыйбыз. Бары тик бүген бик каушыйм, шуңа күрә әйдәгез әле алкышлар белән каршылыйк әле. Бик зур рәхмәт. Кит.
Nasibim güller gibi Madırgayım benim demesen Gönlüm güzel yanım gitsen Yalnız gitsen erken sevsen Hem nazlı bulsan engen sen Yarattığım yandı yıldızımsın Yürekteki tatlı kıyarsın Canımdan cevap kıyarsın Gönlümdeki yazgı dolaşım Sindik minne irkemsiydim Eller kurat varur akışka Seninle bilek etken üçün Rahmet eydim yaz aşka Seninle gerek, mensiz gerek Bizden dilek, yalgınlı yürek Seviyorum demek, olayım zor bulek Yarattığım, yaktı yıldızımsın Yürekteki tatlı kıyarsın Canımdan cevap kıyarsın Gönlümdeki yazgı dolaşırsın Sen koyuşum yürekteki tatlı kıyalım Ansu! Рәхмәт Бик зур. Ансу. Рәхмәт. Ансу мондый форматта, ягъни тере тавышлы төркем белән беренче тапкыр чыгыш ясады. Шуңа күрә тагын да катырак алкышлар. Бик оста башкарды. Молодец. Алайса, хәерле сәгатьтән соң сиңа уңышлар теләп калабыз. Безнең белән булганың өчен рәхмәт. Бүген безнең яңа дәвер музыкасы дәвер концерты музыкантлары арасында иң яшь композитор һәм автор башкаручы бар. Аның исеме Азат Гимадиев. Аңа бары тик 20 яшь. Яшь булуына карамастан, Азат бүген Россия күләмендә Diamond Records һәм Endless Quest исемле лейбллар белән хезмәттәшлек итә. Композитор буларак ул неоклассика стилендә, автор башкаручы буларак поп стилендә иҗат итә. Азатның иң яраткан инструменты пианино. Шуңа күрә бүген ул үзенең стиленнән тайпылмыйча безгә җәннәттә без күптән дигән җырын башкарачак. Агыжыкта, ягъни скрипкада аңа булыша Наташа Кудрявцева. Каршы алыйк. Азат Гимадиев. Nefretlerden yada sular gibken Karışım bir mıksu emet betken Teşeksiz kalemden Mehabbet kişi zor Min mana bir kubdan Anlatkan maniken İradermen sine şarga Dermişna kaşarga İradermen sine şarga Kungele
сизмисең шелтәр аша Өзгәләнгән җаның Сен күптән сизмисең Ишеткән чакларда Никтер эндәшмисең Син һәр чак бәхетле Таләпләрсез Яшәргә бит авыр Мәхәббәтсез Дөнья без әкият Җәннәттә без күптән Ничек кенә моны Онытканбыз икән Өйрәтермен сине очарга Яшәргә тормышны очарга Өйрәтермен сине очарга Йөрәгең җиткер алмас сүзен Ишетәсең үзең Ишетәсең үзең Азат Гимадиев. Рәхмәт бик зур, Азат. Рәхмәт бик зур. Мәсәҗәмәгат, ошымы сезгә мондый музыка? А? Күрмим. Тегеләр утырганнар ошамый бугайларга. Ошыймы? Әйдәгез әле кул булгыйк әдә. Бәйрәм бүген, бәйрәм белән барыгызны да. Барыгызны бәйрәм белән, әйе. Шушы матур татар бистәсендә шундый матур концерт. Бүген без Яңа дәвр проектының концерт презентациясын сезгә тәкъдим итәбез. Әйдә киләсе елларда һәр җәй саен заманча татар музыкасының җәйге фестивале дә узачак. Шуңа күрә бүген Яңа дәвр проектының беренче адымнары дип әйтсәк тә була. Фестивальнең кунаклары кемнәр булачагы турында ел дәвамында билгеле булыр. Инде бүгенге кунагыбыз турында кыскача әйтеп китәсем килә. Әлеге менә анда әзерләнә торган төркем, менә матур баяны тоткан Фируза төсле матур баян. Рәхмәт. Бу якта безнең флейта осталары. Әлеге төркем 2010 елда Мәскәүдә барлыкка килә. World Music рухында оригинал аранжировкада башкарылган халык һәм авторлык җырлар әлеге төркемнең иҗат нигезендә ята. Бүгенге көндә Европа яңгырышына яраклаштырып, татар көйләреннән торган һәм татар моңын үз иченә алган автор проектлар өстендә эшләп киләләр. Һәм татар теле белән бер рәттән урыс теле дә кулланыла. Төркемнең исеме татар һәм башкорт әкиятләреннән алынган персонажның исеме. Исеме кебек исеме дә, ягъни башкарылган җырлар да шундый күңелле һәм шаян, сезне һичшиксез битараф калдырмас. Россия һәм Татарстан йолдызлары белән Дәүләт Кремль сараенда, Крокус Сити Холл, Известия Холл һәм башка зур сәхнәләрдә чыгыш ясаган. Һәм әлбәттә, Мәскәү Сабан туйларында ел саен күңелләребезне күтәрә торган, биетә торган, сикертә торган. Кем турында сүз барганын да аңлагансыздыр. Кем безне күбрәк биетә һәм сикертә Сабан туйларда? Мәскәүдә булганыгыз бармы? Мәскәү Сабан туенда. Анда ел саен шушы егетләр безне сикертә. Менә шундый куркыныч тавышлар чыгарган менә шушы исем. Исеме аның исеменә туры килгән Шүрәле. Шүрәле төркеме каршы алыгыз. Казань, вы готовы?
Плейбека нет. Ребят, тихо хлопали, поэтому не получается. Чуть-чуть погромче. Сезнең җылы алкышларыгыз җитми бугай. Кемнеңдер күзе тияргә мөмкин. Егетләр, сезнең ничек анда хәлләрегез? Әйе. Шүрәлене белмәгән кеше бармы соң монда? Сез балаларыгызга сөйлисезме шүрәлеләр турында? Татар әкиятләрен сөйлисезме? Сөйләргә кирәк. Мин үзем шәһәрдә үссәм дә минем дәваним һәрчак шүрәлеләр белән, җин пәриләр белән куркытадыр бәләки чакта. Әйдә үскәч тә һаман куркам. Айруча менә бүгенге сәхнәдә дә безнең шундый куркыныч тавышлар белән кергән шундый Мәскәү кунаклары. Хәлләрегез ничек соң? Әйдәгез тагын бераз алкышлап алыйк әле. Алкышлаган кеше җылына алмады суыкларда. Әйдәгез, кул чабыгыз. Безнең бер идея туды монда. Бу егет баянында чын тавышка уйный микән или фонограммага уйный микән? Бу егетнең исеме Татарстан Республикасының атказанган артисты Илдар Салахов. Әйдә Илдар, уйнап күрсәт әле.
Татарстанның ат казанган артисты Илдар Салахов. Алкышлар тагын бер тапкыр. Рәхмәт бик зур. Илдар. Ул да сезнең әзер. Димәк, каршы алабыз Шүрәле төркеме. One, two, 1, 2, 3, 4. Келіп шықмай. Друзья, а кто знает вообще нас? Кто-то слышал вообще группу Шурале? Ну, поднимите руки. Вау, неплохо. А в уши не получится, дай плей поиграть. Ну, а кто первый раз вообще слышит? Отлично, хорошо. Сегодня у вас хорошая возможность познакомиться. Мы приехали только что, вот сегодня из Москвы буквально, и погода, конечно, не супер, но благодаря вашему настроению, я думаю, что здесь замечательная атмосфера. Мы всегда рады Казани, всегда рады их жителям. И байрам белен сезне белен, байрам белен сезне. На самом деле очень хороший здесь звук, нам нравится здесь звук. Давай, Звук у нас отличный. Рахмет. Әйдәгіз, секіртігіз, бийтігіз бізді. Друзья, без вас не справимся. Руки выше! Я не слышу вас! Концов,
Рахмет, достар. Шүрәле төркеме. Әлі түркімі. Еще? Активнее, молодцы. 1, 2, 1, 2, 3. И снова без вас никак, Казань. Ручки выше! Ручки выше! Афарин! Рахмет, рахмет. Шүрәле. Неплохо, Рахмет. Чувствую вашу поддержку. Birga jırlaymiz dostlar. Barag'izga da tonu jırlar.
Бакчаларда чәчәк атты син утырткан берлеген Бакчаларда чәчәк атты син утырткан берлеген Ул да сине көтә сыман ник килмисең берлеген Берлегәнем берлеген сагындырдым бер генәм Берлегәнем берлеген сагындырдым бер генәм Düşlerimde sine kurben bergenem Bugün tünle düşlerimde sine kurben bergenem Sin kaldın neşemi canım güya bana birlegenim birlegen sin bitmeydim bergenem Birlegenim birlegen sin bitmeydim bergenem Söyleyen sözlerini kapatlıyım Birlegenim birlegen Kazay bayıyor Birlegenim birlegen Sin bitmeydim bergenem Танцуют все татарские плясовые! На сцену плейбека можно побольше? Шуралы түркімін шығыш жасады. Тағын біріне жырлайсыз міне. Әйдәгіз егіттер. Плейбэк чуть больше дайте на сцену. Алмата. Almadanın olması Demle kuş iseler sibe Almadanın parsuve Büyük dağlardan kile Almadanın parsuve Büyük dağlardan kile Sinigine sorunum sinigine kile Sinigine kırdım sinigine sorunum sinigine kile Bayo bayo Sinigine sorunum sinigine kile Sinigine
Синегіне көктем, синегіне соғым, синегіне келе Рахмет, достар! Казань! Очень сильно чувствую вашу поддержку. Афарин, егетлер! Бәрән, Казань! Шүрәле төркеме. Бүгінгі сахнабызда Шүрәлі башқаруында Жұмға, Әнисә, Бүрлеген һәм Алматы жырлары яңгырады. Бу егетләр белән таныштырмыш китеп булмас. Туктагыз, егетләр. Казань был лучше! Айда. Баянчы һәм җырчы Татарстанның ат казанган артисты Илдар Салахов. Алкышлар. Флейта, вокал Рустам Байбиков. Электрогитара, акустик гитара, аранжировка стасы Марат Галимов. Барабан белән перкуссия. Кил әле монда, кил. Татарча аңлыйсың бит син? Виталий Саверьев. Рәхмәт биксә. Афарин, дуслар. Рәхмәт. Шыннан да сикерттеләр дә, биеттеләр дә. Дуслар, без инде сезгә фестиваль турында әйтеп үттек, хәзер сезгә тагын бер яңалыкны әйтеп үтәбез. Җәйге фестивальдән тыш, ел саен көз аенда халыкара яңа дәвр заманча татар музыкасы премиясе үткәреләчәк. Номинантлар ел дәвамында билгеләнәчәк. Халыкара дигәннән хәзер безнең киләсе җырчыбыз Кытайда туып үскән. Шунда күп санлы җыр конкурсларында катнашкан. 2012 елда Казанга килеп, тамырыңны бел татар җыры белән дер селкетеп, һәм шул ук вакытта мин ышанам сиңа Казан дигән җыры белән, күңелебездә иң нечкә кылларына хәтта үтеп кергән моңы белән таң калдырган искиткеч талантлы, абруйлы, дала батыры һәм җырчы Базарбай Бикчентаев. Бәлки күпләр Базарбайның җырларын ишкәндер дә, менә бүген аның Ләйлә җыры
бик үзенчәлекле яңгыраячак. Каршы алабыз. Базарбай Бекчентаев. Алкышлар. Бәйрәм белән! Oranlarda sensiz yalnız yürüyüm. Otlar yana balkıp haride. Terezelerden güller sap nur suzar. Çeşekleri sindeyle ile. Terezelerden güller sap nur suzar. Çeşekleri sindeyle ile. Terezelerden güller sap nur suzar. Çeşekleri sindeyle ile. Ayrılıp yollar ötde yıllar. Anlaktı ömürde. Gümüş bolup şigelerge kongan. Bizning mung sagışlar leyle. Gümüş bolup şigelerge kongan. Bizning mung sagışlar leyle. Gümüş bolup şigelerge kongan. Bizning mung sagışlar leyle. Yıkıv yürgen sokmaklarga taba. Talpına bit köngülleride. Hatır küzgün şevlen şağıldıra. Men sağınam seni Leyla. Hatır küzgün şevlen şağıldıra. Men sağınam seni Leyla. Hatır küzgün şevlen şağıldıra. Men sağınam seni Leyla. Men sağınam seni Leyla. Bek zo'r rahmat chin ko'ngildan. Bozorboy Bekchentayev. Qayda gina yashasakda qardoshlikda cheklar yo'q. Dala kibik ko'ngillarni bekli turgan beklar yo'q. Xitoydagi butun tatarlardan butuningizga zo'r salom. Aferin, rahmat. Rahmat Bozorboy. Kelasi jurchini sahnaga Shohir oldindan o'zi turunda bir necha so'z aytasim kela. Yor shalida o'sgan haligi muzikant ham jurchi Qo'yshandir Yorda ismli turkumida kelalar degan kuchli juri bilan o'zini tanitib jiberdi. Hem naq shu vaqtlarda olgan kuchli startning dinamikasini tushirmishcha bir to'lqinda bir necha albom shiga, albom prezentatsiyalari o'tdi. Turli festivallarda qatnashib, donliqli o'rinlar yo'llagan kuchli, talantli, maqsadchan, talabchan, irik suyuş muzikant jurchi Rinat Gilpanov. Qarshi olamiz. To'xta, Rinat, biz sening yonida shunday
Шундай кәрләкәйләр булып калдык. Син шундый дәү икән. Бу сәхнә без барыбыз да сыйышып алмабыз нәре. Әдәк пошып кына тизрәк. Рәхмәт Гүзәр. Алло. Исәнмесез? Хәерле кич, казанлылар. Бәйрәм белән. Раз, два, три, поехали! Kaldı Mişivan kolundan giren başla eylene Bütün hisset çiver kızlar Benim yanda yeneşe her vakitte Benim can Sana benim süzne Benim sörnekini Sin durak Kim durak Of etmem mima Bir paçanda Et itişi Benim can Wow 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 Basan kasa Wow Dureler başı yedizeyde 660 hafta Minişan Mimazor Wow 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 Bilmasana dosta Wow Dureler başı yedizeyde 660 hafta Minişan Mimazor Телефон шалтырый Алло, әйе, нәрсә? Нинди проблема? Вау! Хәзер бір ике звонок Вопрос решен Әтисеке Мимажор Жырабыз Мин җырлыйм Нигез Мин дим Бу дөнья безнең өчен әсигән Гитарисыңа Мимажор Вау, вау, вау Басамы газга Вау, Dureler başı yigizeyde 660 hafta Minişan Mimazor Wow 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 Basamı kızma Wow Dureler başı yigizeyde 660 hafta Minişan Mimazor Белеп югары Белер без Бериген ішіне дүртіне Бүгін мұнда Иртәгә Қайда яқшы біз шунда Әтисеке Мимазор Вау, вау, вау Басамы газға Вау, Dureler başı yigizeyde 660 hafta Minişan Mimazor Vau, vau, vau Basamı газға Vau, Dureler başı yigizeyde 660 hafta Minişan Mimazor Vau, vau, vau Basamı газға Vau, Dureler başı yigizeyde 660 hafta Minişan Mimazor Wow, wow, wow Basamı газға 660 hafta Minişan Mimazor Kummetinden teres dibin saklar Ay yıldızlar şanılım oynaylar Piyalarda siyen diyen sözün Erni yıllayıp ama Yaşları yok ya Hislerimdesin yılan
yılama, seni yılama, oh. Seni yılama, seni yılama, oh. Yalnız yaz dedim de seni yılama, seni yılama, oh. Yalnız yaz dedim de. Yazı güzel uyuydun yılda Diksinine uyda tuğla güzel Taş yüreğini kazap zor bilen Kura almayıp digen yazı bizi Dedezene seni yılama, seni yılama, oh. Seni yılama, seni yılama, oh. Yalnız yaz gününde seni yılama, seni yılama, oh. Yalnız yaz gününde yalnız gününde ömür boyu balkıp bulmuyorlar Suni balım senin işin ağır Teres idrak bir zor boşluğu aşağı Ufuklarla taba ümitlerinize Songa para seni yılama, seni yılama, oh, oh. Yılamanız pazarlılar seni yılama Yılay kurmanız Seni yılama, seni yılama, oh. Seni yılama, seni yılama, oh. Yalnız yazı dinde seni yılama, seni yılama, oh. Yalnız yazı dinde Bayram bilan do'stlar Tataristonlar zo'r bayram bilan Tatariston so'zi tansiq so'z bo'lib qana qola ko'rmasin Sizning uchun mening yangi jirim Yangi yil deb ataladi Boshladik Güllər giyilgan, kolları yuğulgan Bu dünyanın yaşav ravışı Sen adlıysan böyle Yaktın nur nasibe Sen gidersin yana yazılı Hıyalların gibi Sen yanasın güyen Muhabbetinin yalnız utunda Yanlısın niga Hayır belkisinde Yana soluş yana yaşıyla Taptalgan hisler ben Azablı uylardan Dizip bulmayana yıllarını Sindirliysen gülüm Yana kini duyuyor Ella sıvı medyat ile
Yanansın güller Muhabbetini yalnız kutunda Duyamıyorsun liga Gayet belkisinde Yana suluş yana yaz yine Lükler giyilgen Kullar yuvan Bu dünyanın durmuş tertibi Özgertirmin diye Ümitlenip diye Sin küttesin yana yazılı Kıyaların gibi Yanasın güller Muhabbetin yalnız kutunda Duyamıyorsun liga belkisinden Yana suluş yana yaz ile Yana suluş yana yaz ile Bayram bilan Remat Gilfanov искиткеч талантлы һәм үзенчәлекле рәхмәт бик зур киләр өчен. Хәзер чыгачак җырчы турында берничә сүз әйтәсем килә. Аның белән без күптәнге иҗатташ дус. Танышкан чактан бирле аның нәфис тавышына гашыйк булдым. Һәм тавышына гына түгел, аның җырлары да аеруча заманчылыгы белән аерылып тора. Каршы алыгыз. Нәфис тавышлы, нишкә билле, шибәр һәм мөлаим җырчы, автор башкаручы Миләүшә Сафина елмаю җыры белән. Нишлисең син бу нәрсә? Рәхмәт бик зур. Альберт, минем сиңа бер үтенечем бар. Минем бит инде бу җырымның авторы син. Шуңа күрә миңа кушылып үз гитараңда уйнап торсаң, мин шиксез бәхетле булыр идем. Рәхмәт. Ну, каршы килә алмыйм әлбәттә, каршы килә алмыйм. Шундый шибәр син бүген. Рәхмәт. Мин анд итәм синең елмаюың, кояш нурларыннан яктыра. Миңа әйткән һәрбер җылы сүзең, бал шикәрдә хәтта татлырак. Кояш сүнәр бер көн зәңгәр күктә, караңгылык белән капланыр. Ләкин синең якты елмаюың йөрәгемдә мәңге сакланыр, Шул елмаю кояш нурында
urununda çeksiz yıllar ele yanaşan. Oh, oh. Boğşadağı üzgen güzel güller sine görüp ele günleşer. Andine ben benim yarsu yürek silahına hissedeleşer, çeksiz yıllar ele yanaşan. Şu yıllar yaş uğrunda çeksiz yıllar ele yanaşan. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Рәхмәт, Альбер, шушы искиткеч матур җыр өчен. Рәхмәт үзеңә шундый матур итеп башкарган өчен. Һәм инде хәзер минем чиратым җиткәндер. Сезнең каршыгызда хәзер шулай ук иҗатташ дустымны, автор, башкаручы, гениаль музыкант, виртуоз гитарист, тарихчы, тәнкыйтьче Альберт Исмаил. Һәм аның җыры сезгә, дусларга багышланган. Барлык дуслар өчен башлана, шулай ук атала дуслар дип. Рәхмәт бик зур. Сәгате йокысызлык белән үтә, төнге шәһәрнең утлары үз эченә җәлеп итә. Ишек йозакларын бикләп, аска төшеп такси тотам. Тәмәкем янып беткәнче шәһәр үзәгенә җитәм. Анда мине шау-шу тулы кафеларда дуслар көтә. Гөләш йөзләр, шаярулар, шөбһәле күзләрендә. Алар арасында берсе сәер ягылык сизелә. Аның күзләренә карап, мөгаен Минем яраткан төркемнәр бер-бер артлы сәхнә тота. Безнең шәһәр мәдәнияте шул рәвештә чәчәк ата. Бүтән клубта машинада яраткан треклар яңгырый. Төнге утлар һәм йолдызлар бүген безнең өчен балкый. Һәр чак мине шау-шу тулы кафеларда дуслар көтә. Гөләш йөзләр, шаярулар,
seni şaşırtılar kafelerde dostlar gider güneş yüzler şayarlar şifreli gözlerinde ağlar arasında versen senin yadelik sizine alın gözlerinde para vay ötende Rahmat Bigzur. Альберт Исмаил. Афәрин Альберт. Хәзер сезнең каршыгызга үзе язган җырлар белән яр җырчы Арсланны чакырасыбыз килә. Арсланы автор башкаручы, бүгенге көндә төрле жанрларда иҗат иткән 40тан артык җырлары композиторы. Әле шулай ук Россия күләмендә композиторлар конкурсында җиңгән җырчыбыз ул. Хәзер башкарасы җырлар кантри һәм поп-рок стилендә булачак. Димәк, каршы алыгыз, сезнең алдыгызда Арслана. Hayırlı kış dostlar, nişik keyifler. Sizin keyifler indi bizge yolunda yazın şuna göre bizim bilen bulğuz indi. Eskiden kaldı konser bituga, lakin biz sizning dayanışqa ümid ederiz. Seni işraktım. Orta kaldım min seni uşaktım Yüreklerden seni duyan Hislerden kanatlanan Nişik sensiz yaşayan ben Diye bin gel olana Merhabetim yakınında Min yollamdır hep yana Karşımda yürekten sizi bağla Merhabetim yakınında Min yanımdır hep yana Seni
Келесі жырым қайда сөю деп сұрама. Енді достар, сөюні ізләп жүрмәгіз. Алар бары тек сізнің якын тирәдә генә булырга мөмкин. Әйләнеп кенә карарга кирәк. Матур итеп тагын бер тапкыр башлап җибәрбез. Рәхмәт, дуслар. Сезнең каршыда Арслан иде. Рәхмәт. Дуслар, Арслан исеме... Арслан исемен күпләрегез хәтерлидер.
2014 yılda Alsu Tajiddinova Arslanov pseudonimi ostida Bulgar radiosunda Yangi Davr isimli muzikal topshiriqni olib bordi. Ham bu topshiriq naq mana bizning Yangi Davr proyektining birinchi odamlari edi. Yangi Davr zamoncha tatar muzikasi proyektiga negiz soluvchilar naq mana Alsu ham Ramil Tajiddinovlar. Ramil Tajiddinov, Yangi Davr proyektining general prodyuseri. Ham ustab aytirga kerak, Ramil o'zi da avtor boshqaruvchi. Onun verishli tuy degan jiri Dmitriy Nagiyev fondining gimni itib olindi. Alsu Tajiddinova ise bu proyektning ideya avtorasi, yetakchisi ham boshqarma prodyuseri. Hem şu mezgilda mikrofonni o'zizlarga berasim kela. Rahim etingiz. Ramil Tajiddinov, general prodyuser. Xayrli kech do'stlar, bayram bilan. Alqishlar. Zo'r deb rahmat sizga kelganingiz uchun bizning konsertda. Men rahmatni bildirasi kela administratsiya goroda, kultura bo'lagina rahmat zo'r deb bu sahnani bergani uchun. Aylang shabaka shabolayga birgalab bütün do'stlarga, bütün muzikantlarga, bütün jurchilarga bizni поддержали, bizning bilan konsert ishlari zo'r deb. TMV kanalın ham Bulgar radiosin ham bütün do'stlarni sizga rahmat. Aylang tam bir marta shabaka shabolaymiz. Hozir endi biz rahmat xotlari berasiz kela, mana Big Motor bizning rahmat xotlari. Men bu sahnaga bizning Moskvadan qo'noqlarni chaqiraman. Shurali turkumi, rahim etingiz. Xo'sh olamiz sizlar, Shurali. Bizning sotsial proyekt sentrdan Shurali turkumidan biz beramiz rahmat xotin. Ham bütün konsertlarga kutib qolamiz. Alloh bersa klip birga tushiramiz. Rahmat. Rahmat Igzor. Барикусус. Рахмат Бекзор, очень приятно было выступать здесь, в Казани. Теплая атмосфера, великолепное настроение и... Biz sizni yaratamiz. Ой, rahmat. Казань вы лучше! Ура! Rahmat do'stlar. Остаемся на сцене. Hozir заключительная песня будет, всех собираем. Ham endi bizning Qataydan do'stimizni Qatay Totari Bozorboy sahnaga sizni chaqiramiz. Aydan olqishlab, qo'shilamiz. Sizga da rahmat xoti. Begzor rahmat chin ko'ngildan. Qamurli bo'lsin, bayramimiz qutlu bo'lsin. Rahmat. Rahmat Bozorboy. Chaqiramiz sahnaga Real Records komandasin Rinat Gulfanovni. Bizning qo'noqdalar. Alar samolyotda уже ikkinchi konsertga uchib ketganlar. Rinat Zo'ritov rahmat kelganingiz uchun. Ham endi bizning art direktor ham boshqaruvchi Albert Ismoil, bizning topshiriq olib boruvchi rahmat senga Albert. Rahmat Bekzor. Eng yosh jurchi, eng talantli bizning chet ellarda bek tanilgan jurchi Ozod G'imadiyevga beramiz rahmat xotin. Begzor rahmat, barig'izda tag'in bir qat bayramlar bilan. Rahmat Ozod. Ham endi bizning olib boruvchi jurchi Milosha Safina. Bizning PR direktor proyektning. Rahmat Begzor. Rahmat. Big Motor bizning jurchi Ansuga bizning ne? Xoti rahmat xoti. Ansu. Alqishlar do'stlar. Begzor rahmat. Bayram bilan do'stlar. Ham endi bizning jurchi avtor proyekti, исполнительный продюсер. Bu kishi uchun bu proyekt kelib chiqdi degandaymi? Arslana senga. Arslana. Rahmat Bekzor. Hozir endi bizning do'stlar finalniy pesnya, заключительный jir. Shunga bütün jurchilarni chaqiramiz sahnaga, bütün do'stlarni, jurchilarni. Do'stlar, endi o'z shiratimda mening borig'izga da Bekzor rahmat aytasim kela. Bugun qatnashgan barliq bizning proyektning vakillarına, avtor boshqaruvchilarga, muzikantlarga ham albatta endi barliq bizning qo'noqlarga, qozonlilarga Bekzor rahmat. Yashasın Yangi Davr proyekti. Bayram bilan. Yangi Davr proyekti bugundan zo'r adımlar bilan otlab ketdi. Yangi Davr proyektini uzun umr tilayman. Ketdik. Yangi Davr bizning qo'lda.
бәйрәмнәр белән сезне барыгызны да. Һәм сезгә Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.